Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда форсат тапшыруы. Бүген без халкыбызның борынгы йолаларын яңарты, бабаларыбызның яраткан шөгыле ат үрчетү турында фикер алышырга булдык. Тапшыруыбыз герое Кыттус Сабирҗанов. Исәнмесез, Кыттус абый? Исәнмесез. Татар халкы гомер-гомергә атлы булган һәм булсын дигән теләктә калабыз, шулай бит? Амин, биреп шулай булсын. Безнең бит элек-электән бабайлар, иткән, үсткән, основнан бит ат булган, бөтен эшне эшләргә, хуҗалыкны алып барырга, чәчү чәчкән, печән чапкан, күренеш әзерләгән, бөтен эштә бит инде техникалар булганчы ат белән эшләнгән. Әйе, атны һәркем үз өчен үрчетә, кемдер шөгыль өчен асрый, кемдер ит җитештерү өчен җитештереп сата, кемдер бакча эшләре өчен асрый, ә кемдер чабышка әзерли. Сезгә кайсы як кызык? Миңа барысы да. Мин бәләкәйдән үк атта йөреп үскәч, 5нче класста инде ат көтүләре көтеп, барысы миңа якын, һәрбер шөгыльдә. Үзем инде мин электән водитель булып эшләдем, водитель булып эшләгән вакытта да ат белән хезмәттем. Бәйләнмәгән булса да атларны гомер-гомергә тоттым инде мин. Хәзер без Жигули атта барабыз. Ничек атны тыңлатырга? Тыңлатырга, менә хәзерге вакытта, әйткән вакытта инде бөтен кешеләр техника өйрәнгән кеше, аның рөлләрләрен, аның рөлл дигән әйберсе менә шушы дилбегә инде. Менә шул рөлләренә инде. Бу кайсы якка барасың, шунда таба бара. Шулай бара. Әйе. Тартсаң туктый. Тартсаң туктый, кусаң бара. Менә шулай итеп йөрибез инде. Мин дә дилбегә белән идарә итә алырмын микән? Бик җиңел ул. Бер ни дә юк. Әйдәгез, карыйбызмы? Карыйбыз, тотыгыз менә. Бер нәрсә дә эшләтмәсәң, ат үзе бара. Үзе бара, әйе. Әзрәк тартсаң нишли? Әзрәк тартсаң инде, бара кирәк булса, кызурак бара. Бирга кирәк булса, менә шулай руль шикелле барасыз инде. Бурмасаң үзе туры юлдан бармы, төшәме ни? Йомшаккарак кирәк азап кына инде. Йомшаккарак кирәк. Әйе. Әзмә бирә тигә карасый. Аякларына йомшак булсын ди. Хәзер булай иттерәбезме? Әйе. Бу безнең Йолдыз. Йолдыз бу, әйе. Йолдызга ничек эндәшәсез? Тыңласганда, тыңламаганда? Тыңламаганда ачуланырга ярамый бит аларны. Ярамый? Әйе. Кызым дип эндәшәм. Барганда да ниндидер бер әйдә дип инде. Әйдә дисез, әйме туктатканда тыртыр дисездер инде, әйме? Ул сезне аңлый. Ничә ел инде сездә Йолдыз? Миндә бу 2 ел. Сез Йолдызда әле сабан-тура бүләкләр дә җыеп йөрисез, авыл буйлап һәм хәтта шәһәр буйлап. Әйе. Кыттыс абый, күрсәтсәгез иде, ничек җигәләр? Менә хәзер менә туарабыз, менә шулай итеп, менә Җырла дип әйтә, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла дип әйтә, сезгә нинди җыр кирәк? Ой, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең алда җырларга сандугач теле кирәк. Безнең ат иярләнде, шулай бит? Әйе. Бер тапкырда әле атта йөрмәгән кеше җайдак була аламы? Була, но тырышырга кирәк.
Жигули атта йөрүгә бераз өйрәнде. Хәзер иярле атта. Шулай ук. Шулай утырага әйтәсең. Солга Әй. тартасың. Әй. Әйтеп бетергесез хисләр. Куркыныч булыр дип уйлаган идем. Болай куркыныч түгел икән. Йөргәндә ничек эндәшергә кирәк? Әйдә. Әйдә дигәч, алга барайын үзе. Әйдә, Йолдыз. Монсы безнең чабыш ата имегез. Әй. Кылыны белән. Кылыны белән әй. Исемнәре ничек булаларның Кутуса белән? Әнисе Афина. Инде кылыныбыз безнең кызыбыз Алина. Исемнәре дә татар түгел. Ни өчен? Татарстанда туган булсалар да әти-әниләре бит Кавказдан кайткан. Ул бит атларның исемнәре әтисе белән әнисе исемнәреннән баш хәрефләреннән берәр иҗек булырга тиеш әтисенеке, берәр иҗек булырга тиеш әнисенеке. Менә шуңа күрә шулай килеп чыга инде. Булар ни токымлы? Булар шул Кавказдан атлар инде. Нидән әти-әнисе булар инде монда үзебезнең районда туган атлар. Әти-әниләре Кавказда кайткан. Афина безнең чабыш аты. Әйе. Менә чабыш атын инде ул үрчетү үзе бер осталыктыр. Рационы да туры килергә тиеш, әймәгез, йөктә ташымаска тиеш. Юк инде, йөк ташырга ярамый инде алар шул нигә елга 2 тапка чыгып керү өчен асралып, ашатып яткырабыз инде. Нәрсәләр ашатасыз? Сулы, арпа, печән, отруби, витаминнар инде төрлесен. Кишер яраталар алар, чигендер, барсында витаминнар, алма. Әйе. Ат чабышлары алдыннан рационы үзгәрәдер әле, әймегез? Рацион үзгәрә инде, ат чабышлары алдыннан аларга пешереп бирергә кирәк була. Инде сулыны да, арпаны да, йомырка көндә салырга кирәк була инде. Әз генә ниләрне бу дыханияларын ачу өчен чайный суды да бирәбез. Ансы да калмый. Менә шулай итеп ашатабыз инде. Иртә кич инде нидән булай салганнан тыш пешереп сулы арпа пари итеп аны бирәбез инде 1 килограмм. Афинның әле чабышка чыкканы бармы? Юк әле менә быел беренче мәртәбә тырышып чыгып карарга дип җыенабыз. Нәрсә кай күрсәтер. Самый главный бик зур әйберләр уңышлар күрсәтмәсә, исән сау булсын. Әле бит әле атны яндыру дигән төшенчә дә бар инде чабыштан соң аны туктатмаска, су эчертмәскә. Әйе, онсы да бар. Чабышып килгәннән соң туктатмаска, атны йөртергә кирәк була инде. Су, ризыклар 2 сәгатькә кадәр бирергә ярамый. Исте инде су бирәсең икән, картлар әйткәндә инде аягына су төшәрләр, уже йөри алмый башлый инде. Менә шунда ашыгып нитсә, бирсәң, атны да югайтасың. Кутус абый, без сезгә чабышларда зур уңышлар теләп калабыз. Афинада армия чапсын, зур нәтиҗәләргә ирешсен. Амин берүк, шулай булсын инде. Шулай дип кыялланабыз бит инде. Шулай дип тырышабыз бит инде. Тагын нинди серләре бар чабыш атларын үрчетү, асрау, тәрбияләү буенча? Үрчетү инде безнең бит үзебездә ниде производительләр юк. Алып барабыз инде. Машинага утыртабыз да, алып китәбез кунакка. Ветериналарга да күрсәтәсез инде. Bütün ветеринарныйларны ясыйбыз, прививкаларны, прививкасыз ярамый бит. Хәзер ветеринарный прививка булмаса, мәйданга да кертмәйләр бит мине. Мен справканы чыгарып күрсәтергә дип киләләр дә. Справканы кая? Афинаның паспорты бармы? Бар. Паспорты бар хәтта. Ярар. Афина инде аргандыр, ял иттерик. Әймегез чалып килсен әле бераз.
Котлы сабый, без сезгә үзегезнең серләрегез белән уртаклашуыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәбез һәм чабышларда уңышлар теләп калабыз. Амин, берүк шулай булсын. Рәхмәт. Яхшы теләгегезгә, бу хисләргә. Үзе булышып, менә шулай итеп поддержать итәргә тырышуыгызга бик зур рәхмәт. Мин исегезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең тапшыруның кунагы Котлы Сабирҗанов булды. Киттекме? Әйдә. Әйдә бия. Опа. Айда, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Опа.